Бүген Әлмәт районының Яңа Кәшир авылында. Бирдә Сәгъдәтовлар гаиләсе инде күп еллар каз асрый, быел 300дан артык каз алдык диделәр һәм мине каз өмәсенә чакырдылар. Каз өмәләрендә инде булган бар, әмма һәр гаиләдә ул үзенчәлекле, башкача уза. Тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген кызык булырга охшаган. Инде без менә өйгә кердек, казны ничек суйганнарын төшереп тормадык, чөнки инде бу бик дөрес булмасы. Рәмзия апа, ничек хәлләрегез? Бүген инде каз өмәсе кызларны чакырдым дидегез. Ничә казны инде без килгәнче, без инде төштән соң килдек. Ничә казны инде эшкәрт алдыгыз, чалдыгыз? Кызлар килгәч, сразу тотындык инде эшкә. Менә 15-20 казны чистарттык. Менә хәзер сез килүгә тагын бер 5-6 казны суеп куйдык. Ханаллы, әлдә килгәннәр. Сезгә артык куллар лишний булмый рус әйткәндә. Әйе. Әй, һәм миңа кием бирәләр, миндә менә шундый матур киемнәр белән татар халык үзебезнең йола бит инде каз өмәсе, каз чистартып, каз өмәсендә катнашачакмын. Башладык. Ir qanatı at bula, qaz qanatı qat bula, ir qanatı at bula. Şiirlerde bir küp yerse, süygeni yarın yat bula. Şiirlerde Иптәшләр, менә без шушындый матур нотада кызлар баян белән каз канаты дигән җырны җырлап башладык. Инде без килгәнче җырлаганнар, шәйләр ишкәннәр, каз өмәсе шундый була инде ул татарда гомер-гомергә. Быел казлар әйбәтме кызлар? Иң элек шушы сорау белән башлыйм әле. Ничек казлар? Күрәм, ире, шырпысыз. Әйбәтме казлар диләр апа? Бик әйбәт, шырпысыз өлгергән. Нәрсә бирә ул сезгә? Курыкмыйсызмы? Менә 300 баш бик күп бит инде бу. Аны бит әле чыннан да эшкәртеп вакытында кар төшү белән реализовать итәргә дә кирәк бит әле. Шулай бит русча әйткәндә. Юк, алай курыкмыйбыз. Аның бит нәрсәкән куркасың каздан. Бер өйрәнгәч инде аның бер әйбере дә юк. Каз юны җиңел йолкынсын өчен менә шулай вак тукыма куеп, тукымаша утюклыйбыз казны. Алай эшләгәндә аның юны көйми һәм йолкырга җиңел була. Хәле безнең утюк. Менә шулай бик басмыйча ипләп кенә утюкларга кирәк. Һәм инде утюклау вакыты озакта булырга тиеш түгел, ул аннан тиресен йолкый башлый. Безнең яшьлектә утюклар бик дефициты. Утюкны ватудан куркып, бездә утюк куллану бик сирәк күренешә. Утюкламыйча менә шулай йолкыйдык. Даже хәтта пешекләү чираклары да бик сирәк, чөнки каз юны мендәргә кулланыла. Шуңа күрә пешекләгәч аның мәшәкате күп була, ә булай инде ул чистарак була. Казның өлгергәнен инде көн суыткач, карлар төшкәч, ул инде бер казны гына хәтта алып кирип чистартып карыйсың да, әгәр дә инде уже шырпысыз, тиз йолкынса, ул инде өлгергән була. Без инде аларга икмәк ашатабыз, тарттырып, бодайын бергә. Көз көне инде менә кабагы була. Менә җоннарын айырасыз икән, монда күрәм, яхшы җон, каты җон. Нәрсәгә тотасыз? Йомшак йоннарын мендәргә тотабыз. Мендәрләрдә ясыйсыз. Мендәрләр ясыйбыз инде, әйе, була инде. Алып китәләр, оптым җыеп алып китәләр алай йоннарны. Менә Рәмзия апаларга бик зур рәхмәт. Инде авылыбызда бик күп иттереп казлар асрыйлар. Менә таудан менгәндә аларның казлары инде бөтенесе бергәләшеп, рәхәтләнеп кыйгылдашалар. Менә шул тавышлар мине бала чагыма алып кайталар. Бик рәхмәт Рәмзия апаларга. Шушы бала чакка мине алып кайткан өчен. Мин генә түгелдер әле, күп авылдашларыбыз да шуларны уйлап йөриләрдер дип уйлыйм мин. Димәк, авылда каз тавышы ишетелә, авыл әле яши дигәнсез. Киләчәге бар дигәнсез. Әйе, бик дөрес, бик дөрес. Шулай җәмәгать, Яңа Кәширдә әле булган татар йолаларны онытмыйча, менә шундый Рәмзия апа кебек гаиләләр күбрәк булсын һәм баралар, Аллага шөкер. Менә каз өмәсенә килеп, без моңа инанып китәбез инде.
Җәмәгать, мин белмидем, әгәр оказывается каз өмәсендә күп сөйләшкән кешеләрнең авызына җон керә икән. Менә шулай. Син күп сөйлисең, әзер шисең диләр. Менә шулай. Кызлар менә авызларын ачмыш эшләп утыра, авызларына җон керми икән. Файвагачтан әс сөйли торган передача була инде бу. Менә шулай. Авызыма җон тулды. Иң авыры Әйе. каз ялкынмаса авыр була. Шырпыла. Шырпыла. Надо шырпыла булса пинцет белән утыра кирәк. Менә шулай җәмәгать пинцет белән утыра кирәк ди. Көненә менә сез мәсәлән ничә каз өмәсендә катнашкан булды дидегез бит. Ничә казны үзегез менә йолкый аласыз, йолкып бетерә аласыз? Эшне. Бер кеше менә Кичкә хәтле. кичкә көне буе торсалар, бер кыз 3 казны эшкәртә ала икән җәмәгать. Җонга тулдык, Антон, выключай. Тәпиен ашпарит итәргә кайнар суга тыгып эшлиләрме? Әйе, кисәсең дә менә шуннан кисәсең дә и кайнар суга пешекләп, аннан чистартасың. Аннан инде чистарткач тагын бер кат кайнар су белән пешекләп аласың. Пешекләү сүзен менә онытканым искә төште. Бала чакта бездә пешекләп рәхәтләнеп каз асрый. Рәмзи апаның тагын төп сорауны бирәсем килә. Менә нәрсә бирә сезгә ул? Әллү бит Рәмзи апа. Үрдәк асрый икән, бройлер ала икән. 100-дән артык диде. Каз менә хәзер, каз өмәсе. Нәрсә бирә ул сезгә? Ул менә сезнең канга сеңгәнме инде? Кашкырт бит инде ул хатын кызның менә дусты дип әйтсәм дә була. Татар хатын кызлары элек-электән бит кашкырт яраткан. Нәрсәгә белән бәйле ул менә сезнең? Шулдыр инде ул канга сеңгәндер инде ул хәзер. Тик торып булмый бит инде барыбер дә. Хәрәкәттә бәрәкәт диләр. Шуңа инде тик атасы килми. Рәмзи апа, син менә уңыш күп булсын. Суплакта хәзер каз канатларын сибәбез. Шунда юла бар бит инде ул. Киләсе елларга да шулай иттереп исән сау булып, исәнлектә, тынычлыкта шулай иттереп тагын казлар үстерергә язсын. Күп иттереп, хәерле ишләр булсын. Тагын асрарга ясынай, уңыш булсын казлар. Зур тагыда. Ничек була? Зур таза. Шундай әйбәт казлар асрарга яссын Рәмзи апа. Мен шулай булсын. Менә шулай җәмәгать. Без монда сөйлибез рәхәт. Шундыкта менә бер каз 4 кило, фигизәк, 4 кило. Менә причесыз, җилкәсез кайтып китәм. Җәмәгать, менә шулай съемкалар бик авыр процесс. Әгәр сез мине чыгып, биеп, ашап тәмле йөрисез дип икән, ялгышасыз. Менә шулай. Ул безнең инде йола шундай өмәдән соң бәлеш пешерү каз эш башларыннан. Кызларны сыйлап җибәрү. Әйе, кызларны сыйлап җибәрү менә шушы менә. Менә шулай иптәшләр. Бәлеш безгә дә эләгәчәк. Иң тәмле процесс. Мин яратам ашарга. Бу инде йола, кайбер кешеләр каз шулпасында пешерә бага әле ялгышмасам әйме. Анысы да күргәнем бар. Менә татар авылы бит инде кәшер безнең бәлеш инде. Обязательно бәрәңгеле бәлеш. Хәзер без дә авыз дип караячакбыз. Сез тапшырыны карагыз, как всегда, ә без ашарбыз. Нечкәлекле, үзенчәлекле ягы бар. Мендәр йолкынган каз йоннарын мендәр сүрүенә фәкать пар канатлы кеше генә тутырырга тиеш. Бу мендәрдә пар канатлылар йокласынны теләп инде йоклауны. Бу традицияны әле минем ишеткәнем юк, иптәшләр, белеп торыгыз. Мендәрне парлы кеше тутырса гына сатып алырга кирәк. Менә шундый уңган булган Сәгъдәтовлар гаиләсендә бүген кунак булдык. Безне каз бәлеше белән сыйлап җибәрәләр алар. Зур рәхмәт сезгә, Рәмзи апа. Шуннан да уңган булган кешедән бар да була. Киләсе елларда да казларыгыз булып торсын, уңып торсын. Менә шундый бергәләшеп каз өмәләрен җыерга, оештырырга язсын. Зур рәхмәт сезгә безне кунак итеп җибәргәнегез өчен. Үзегезгә рәхмәт, безне килеп шулай якын иткән өчен. Киләсе очрашларга кадәр дибез алайса. Мин Фирүзә Хәмидуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз.